Bizning komissiya a'zosi Razil Ismoilovich Valiyevning umri uzildi. Men aning istalgan bir minutda tinglab qilib sizga taqdim etaman. Бүгінгі отырыш қойғылы хабардан 1 минут тынлық белән башланды. Татарстанның халық шагыйре туган телләр буенча Татарстан рәисе каршындагы комиссия әгъзасы Разил Валиевны искә алдылар. Аның туган телне саклауга керткән хезмәте бәяләп бетергесез ди катнашучылар. Бик күп еллар дәвамында безнең дәүләт советында комитет җитәкчесе булып, милләткә, туган телебезгә, халкыбызга ул искиткеч игелекле хезмәт иткән шәхсебез безнең. Андый шәхесне бик кызганыч, дөресен вакытта авырды. Бүгенге җыелышның төп темасы мәктәп һәм балалар бакчалары өчен билингваль һәм полилингваль мөгаллимнәр әзерләү. Сүз монда татар, чуаш, мордва, мари, удмурт һәм башка телдә эшли ала торган белгечләр турында бара. Бу Рөстәм Миннеханов куйган бурыч. Теле барның иле бар дип юка гына әйтмәгән халык. Туган телен яраткан һәм кадерләгән кеше үзе дә кадерле булыр. Күп телләрдә белем бирү үрнәген Шүпрәле районының Чуаш бизнесы авылында күрергә була. Башлангыч мәктәп һәм балалар бакчасында 8 укытучы русча, чуашча һәм татарча белә. Бу хакта бүген уку йорты җитәкчесе сөйләде. С давних времен уже наши бабушки и дедушки дружили, и до сих пор эта дружба ведется. Без күп телдә белем бирәбез, янәшәдә генә татар бизнесы авылы бар. Гомумән бездә элек-электән төрле милләттәге әби-бабалар дус яшәгән. Республикада яшәүче Чуаш, Удмурт, Мордва, мариларның көн күрешен, гореф-гадәтләрен ни дәрәҗәдә саклауларын күрү өчен быел районнарда күчмә утырышлар үтте. Комиссия әгъзалары Буа, Аксубай, Күкмарага барды. Төп максатыбыз анда яшәүче милләт вәкилләренең теләк тәкъдимнәрен ишетү ди Марат Әхмәтов. Тәмләп бик озаклап сөйләделәр һәм аларга да бик файдалы булырга кирәк, чөнки республикабызның бердәмлеге ул бит аның барлык милләтләрен тату яшәү өчен әле аларның ихтиҗларын хәл итү, ул зур чыгымнар да бик сорамый, аларга күбрәк игътибар кирәк. Яшьләргә төрле халыкларның телен, гореф-гадәтләрен җиткерү өчен милли җанлы мөгаллимнәр тәрбияләү шарт. Җыелышта әйтүләренчә, бу юнәлештә Орча педагогик көллияте зур эш башкара. Безгә авыл җирлекләреннән килүче балалар әле бар. Әле алар татарча сөйләшә. Алар киләчәктә шушы билингваль кадр буларак безнең урта һөнәри уку йортын тәмамлап мәктәпләргә барачак. Әмма дә ләкин менә бүгенге көндә мәгариф системасында әзрәк менә шушы түләү мәсьәләсе хәл ителмәсә, без киләчәктә бу системага югары квалификацияле, шул ук вакытта милли кадрларны да җәлеп итә алмыйбыз. Казан федераль университетында югары белемле мөгаллимнәр укытып чыгаралар. Максатчан программаларда гамәлдә тик туган телдә укырга бик атлыгып тормыйлар ди галимнәр. Шуны әйтергә мәҗбүрбез. Милли юнәлешләргә укырга керергә теләүчеләр саны артуга бармый. Укырга кергәннәрнең дә бердәм дәүләт имтиханнары баллары башка юнәлешкә керүчеләрнекеннән түбәнрәк. Бүген күтәрелгән тагын бер мәсьәлә милли белем бирү өчен мәктәпләрдә китаплар җитми. Дөрес, октябрь ахырында чуаш теле буенча 5000 дәнә, удмуртча 1500, мордва телендә 100гә якын дәреслек кайтарылырга тиеш. Кайбер милли төбәкләрдә андый китаплар гомумән нәшер ителмәй. Шуңа күрә сатып алырга да мөмкинлек юк. Было бы легче, если бы была возможность где-то в натуре готовую выкупить. Но, к сожалению, вот так, что если республика в год ни одного учебника и ни одной книги на своем национальном языке не выпускает, а где их еще, разве мы можем это у себя делать? Такая трудная задача. Алтыда белгән ана телен 60-та да онытмас дип юкка гына әйтмәгәннәр. Бүген дәүләт дәрәҗәсендә күтәрелгән әлеге җыелышта күп кенә темалар мәгъриф тармагына барып тоташа. Ләкин бүгенге мәгълүмати заманда бала кулына китап тоттыру ул әле телне өйрәнәчәк дигән сүз түгел. Шул ук вакытта мәктәпнең гаиләгә, гаиләнең мәктәпкә сылтавы да дөрес булмас дип белгечләр. Монда вазифадан гына түгел, вижданыңнан чыгып эшләгәндә генә милли тәрбиянең уңай нәтиҗәсенә өметләнергә мөмкин. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.